Шаян ТВ балалар каналына 2 ел. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов башлангычы белән ачылган канал кыска гына вакыт эчендә нәниләрнең якын дустына, сердәшенә әйләнде. Тапшыруларны смартфоннан сайт аша дөньяның төрле төбәгендә карап була. Кызыклы, мавыктыргыч проектлар лаеклы бәяләнә. Быел канал ТЭФИ милли телевизион премиясенең финалы дипломын яулады. 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов хәер фатихасы белән Шаян ТВ эфирга чыкты. 600 елдан артык телевидение тарихы булган республикабыз өчен Шаян ТВның ачылуы яңа чорны башлап җибәрде. Өлкән буын кешеләре, безгә мондый бәхет тәтемәне шул дип, оныклары өчен сөенеп туя алмыйлар. Барысы да үзебезчә татарча бит. Димәк, тел югалмый саклана үсештә. Телевизорның тавышын ишетеп, һәм андагы төрле кызыклы тапшуларны карап, үзенең татар теленә тартылырга тиеш дип уйлыйбыз без. Чөнки өйдә, әгәр дә әти-әниләр татар телен яраталар икән, татар телендә сөйләшәләр икән, гомумән дә балаларның татар теленә сөйләшергә этәрәләр икән, әлбәттә Шаян ТВ каналы бүгенге көндә зур роль уйный дип уйлыйм. Тик тормас, күп белергә омтылган кызыксынучан малай Шаян, тәрбияле үрнәк кыз Биби, Мияу атлы песи баласы, Мамай кушаматлы робот эт нәниләрне үз артларыннан ияртәләр. Алып баручылар балалар үзләре. Телевидение дөньясына мин инде 6 яшымда килдем. Ул 2011 ел иде. Ул вакытта Яш ТНВ каналы иде. Җырлы моңлы балачак проекты мине шушы телевидение дөньясына китерде. Һәм мин бик бәхетле, чөнки Шаян ТВ минем өчен ул бик зур гаилә. Хәзер инде мин үземнең тормышымны Шаян ТВсыз күзәл булмады китерә алмыйм. 20дән артык оригинал тапшыру әзерләнә. 7000-гә якын мультфильм, төрле жанрдагы тапшырулар төрле телләрдән татарчага тәрҗемә ителгән. Балалар өлкәннәр ярдәмендә нинди генә проектлар уйлап тапмыйлар, нинди генә образларга кермиләр. Актанаш районында Минтимер Шариповичның туган авылында Минтимер Шариповичны кечкенә чакта уйнадым. Каналда быел беренче тапкыр балачак җыры бәйгесе узды. Иң яхшы җырларга клип төшерелде. Сәйлән фестивалендә балаларның күңелен яулады. Шаян ТВ каналы ишекләре һәр балага ачык. Ана телен камил өйрәнү, зур иҗатка чуму өчен теләк кенә кирәк. Фәнис Мөхәммәтов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.